Şallı TV kanalında Яңалыклар программасы. Студияда Рустам Асадуллин, хәерле кич. Тауық хамурдакларны юq ителер, құш ите һәм йомырка сатмыйлар. Татарстанда құш гриппы бойынша карантин игълан ителде. Шаллыда бу нисбәттән хәлләр ничегрәк, сорауга җавапны Ләйсән Ханова эзләде. Шәһәрдәшләр җирән кырмыскаларга азарлана, бөҗәкләрдән котылып буламы, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Сандали пляжында кызыклы уеннар, дәртле җырлар һәм иң яраткан җырчылар. Күңел радиосы татарча дискотекага чакыра. Кыш гриппы Татарстанга да килеп җитте. Республиканың 5 районында карантин кертелде. Вирус Чувашиядан ярак түгел шәхси хуҗалыкларда ачыкланды. Бу Чүпрәле, Кайбыш, Тәтеш, Апас районнары һәм Кама тамагы поселогы. Шаллыда бу нисбәттән хәлләр ничек? Шәхси хуҗалыклары хәбәрчебез Ләйсән Ханова чыкты. Галиевлар гаиләсе Орловка бистәсендә яши, тауык һәм үрдәкләр үрчеттеләр. Бүген хуҗалыкка ветеринария хезмәте белгечләре килде. Республикада карантин игълан ителү турында әйттеләр. Бу режим вакытында кагыйдәләр турында аңлаттылар. Тавыкларны, башкортларны, тавыкларны инде башын чыгарып китмәскә инде. Кайда теге килгән кышлар йөргән урыннарда. Шундый под навесом турсалар тавыклар әйбәт инде, куркыныч түгел. Грипп янамай. Кыш гриппы турында беренче тапкыр 1878 елда сөйли башлар. Һәм аның иң киң таралган штаммы булып H5N1 санала. Кыш корты авыру юктырган икән, аның инкубация периоды 3-4 көн тәшкил итә ветеринарлар һәм нибары 2-3 сәгать эчендә хуҗалыкта кыш корт бөтенләй кырылып бетергә мөмкин. Кыш гриппын авыру юктырган канатлы дуслар тарата. Хәзер инфекция күбәюгә юл куймау мөһим ди ветеринарлар. Шалда 200 ләп шәхси хуҗалык исәпләнә, аларның барысында йөреп чыгачаклар. Дачаларда читтә калмаячак. Шалда әлегә хәл тутырыклы. Куркыныч түгел, безнең торговый торговый базарларда тикшерүшләре бар, анда инде документлар белән керә, бернинди куркынычлык юк. Безнең монда Шаллы территориясендә бөтен җирендә постлар куелган. Канатлы дуслар шул исәптән шәһәрдәге күгәрченнәр белән контактны киметергә, ит һәм йомырканы ныклап кайнатып кулланырга. Вирус югары температурада юкка чыга. Кыш гриппыннан саклануның бу иң гади усуллары. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Җирән кырмыскалар шәһәрдәшләрнең фатирларын басып алган. Алар бу хакта халык контроле порталына язган. 32-07 йортында яшәүчеләр бөҗәкләр белән берничә ел көрәш алып бара. Шаллы ТВ редакциясенең кайнар элемтә телефонына да 60-36 комплексларда яшәүчеләр зарланып шалтыратты. Мондый проблема булган очракта кемгә мөрәҗәгать итәргә? Гүзәл Габдуллина сюжетында. 32-07 йортында яшәүчеләр бөҗәкләр белән көрәштә төрле усуллар кулланган. Бор, уксус кислотасы да сибеп караганнар, әмма файдасыз. Шәһәрдәшләр йөзләрен камерага күрсәтергә теләмәде. Кошке еде положишь, то обязательно там. Даже конфеты, как бы, мы сейчас уже в последнее время уже даже конфеты не оставляешь, потому что они все равно через фантик все залазят, как бы. Мясо даже достанешь, размораживаются, сразу набегают. С ними бороться по отдельности, то есть вот мы, там жена пытается травить, там что-то их убирать, там всякие отравы сыпать, бесполезно, потому что они или в вентиляционной шахте находятся, ну, или в подвале. Бөҗәкләрдән котылырга мөмкин һәм кирәк ди белгечләр. Кырмыскалар төрле авырулар таратучы булырга мөмкин. Көрәштә иң нәтиҗәле усул бөтен подъезд йорт белән бергә алыну, әмма бу сирәк күренеш. Если уничтожение происходит по заказу одного, допустим, владельца или жильца, то да, мы сможем победить насекомых в конкретной квартире. Но дело в том, что все насекомые, в том числе и муравьи, они мигрируют, в очень мелкие щели проникают, поэтому будет у одного соседа избавимся, все перейдут жить к другому соседу, у него поживут и спустят через какое-то время вниз или наверх, в зависимости от обработки, где была. Шәһәрдәшләрнең оешмаганлыгы көрәштә киртә булып тора. Алар җыелып акча түләргә дә ашыкмый. Нигездә бөҗәкләрдән эшкәрткән өчен мәйданга карап квадрат метр өчен уртача 60 сум сорыйлар. Гаиләләр никадәр чиста булса да кырмыскалар һәр фатирга керергә мөмкин. Аларга күп азык кирәкми. Шуңа да белгечләр чисталыкны күзәтеп торырга, бөҗәкләр барлыкка килү белән махсус оешмаларга мөрәҗәгать итәргә куша. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шаллы юлларында авария очраклары 30%-ка кимегән. Иминлек, сыйфат һәм ремонт барышы. Мәриядә бүген шулар турында фикер алыштылар. Шәһәрдә ел сайын бер үзәк проспект һәм сәнәгать зонасындагы юл төзекләндерелә. Ремонт юл катламын алмаштыру белән генә шикләнми.
Юл билгечләре җәяүлеләр киртәсе куела. Борылыш һәм тукталышлар төзелә. Тулырак алдагы сюжетта. 2018 елда шәһәр юлларын төзекләндерүгә республика һәм федераль бюджеттан 2 миллиардтан артык акча бирелде. Быел төп төзелеш эшләре җиңүнең 40 еллыгы урамында бара. Мондагы юл 63-нче микрорайонга хәтле сузылачак. Бүгенге көндә төзелеш эшләре 23%-ка төгәлләнгән. Шамил Усманов урамында исә Татарстан урамыннан Яшьлек проспектына кадәр юлны төзәтәчәкләр. Капиталь ремонт 2019 елда тәмамланачак. Выполнение всех вышеуказанных мероприятий позволит повысить безопасность дорожного движения, увеличить транспортный поток, в том числе организацию общественного транспорта до новых микрорайонов. На сегодняшний день работы выполнены на 23%. Срок завершения работ по государственному контракту 8 октября 2018 года. Сәнәгать зонасында да юллар төзекләндерелә. Машина төзүчеләр урамында Халыклар дуслыгы проспектыннан алып технический урамына кадәр юллар ясала. Технический урамын да игътибарсыз калдырмаячаклар. Биредә төзелеш эшләре 38%-ка тәмам. Наил Мәгдиев төзекләндерү эшләренең сыйфатына игътибар итәргә кирәк дип белдерде. Не для того выделяют серьезные государственные средства, чтобы мы имели бы дороги не слишком хорошего качества. До сегодняшнего дня пока замечаний нету, но хочу сказать, что контроль нужен. Наил Мәгдиев төзекләндерү эшләре алданрак тәмамлансын өчен юлчыларга һава торышы уңай булганда вакытны әрәм итмәскә өндәде. Шул ук вакытта сыйфат та аксарга тиеш түгел. Мәргән Файрушна, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Сәламәтлек саклау идарәсендә яңа җитәкче. Әлеге вазифаны Нияз Фатихов башкарачак. Бүген аны баш табибларга министр Марат Садыйков тәкъдим итте. Билгеләнүгә кадәр Нияз Фатихов Эчке эшләр министрлыгы медицина санитар части поликлиникасы баш табибы вазифаларын башкарган. Идарә җитәкчесе булып эшләгән Олег Сабаевка министр нәтиҗәле эшчәнлеге өчен рәхмәт белдерде. Якын арада аның республика сәламәтлек саклау тармагында яңа эшкә тотыначагы да билгеләп үтелде. Бу шимбәдә изге буларда зур җыен узды. Ул дин әһелләрен бөтен Россия форумы кысаларында оештырылган иде. Форумга Россиянең 64 төбәгеннән 1000-нән артык кеше килде. Болгар җыенында Чаллыдан 200-гә якын делегат катнашты. Бу имамнар һәм мөгаллимнәр. Форумда төп сорауларның берсе татар телен саклау һәм үстерү юлларын эзләү булды. Мәчетләрдә туган телне укыту зур басым ясалды. Biz ana bultarını başlap barağanıq, менә аңа да әһәмият бирергә кушылды. Әкрен шулай мәчетләрдә дә инде татар телен өйрәтү курслары алып бару турында. Һәм инде шулай ук үзебезнең дин галимнәребезнең барлау, һәм инде аларның эшләрен кайтару һәм аларны инде яраклаштырып халыкка чыгару эшләре турында бик зур итеп әйтелде. Күңел радиосы алып баручылары татарча дискотекага чакыра. Дәртле җырлар, бәйгеләр, бүләкләр кунакларны бу атнада көтә. Татар эстрадасының танылган йолдызлары да киләчәк. 25 июль көнне кичке сәгать 9-да Сандали пляжында күңел пати узачак. Диджейлар төнгә кадәр күңел ачарга әзер. Билетларны дискотекага кергәндә алырга мөмкин. Хөрмәтле яршалылар, шәһәребез кунаклары, 25 июль көнне кемгә 18 яшь тулган, барыгызны да Сандали клубына дискотекка чакырабыз. Күңел патида рәхәтләнеп ял итәрбез. Киләбезнең шәп кенә җырчылар Илнар Гилманшин, Римма Никитина, Илназ Гарипов һәм шулай ук танцполны кыздырачак Казан кунагы диджей Смайлз. Килегез бергәләшеп татарча ял итәрбез. Бүгенге менә шулар, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сау булыгыз. Биш тугызлы һәм берле. Башкалабыз Казанга комфортлы рейслар. Сезгә уңайлы булган тукталыштан алып китәбез. Һәр 10-нчы барып кайту бушлай. Күп каналлы бердәм телефон 5 тугызлы һәм берле. Львы и тигры в цирке Шапито. 14 июля на парковке Эссен, 65-й комплекс.